Казан ялгызларны очраштыра, кавыштыра һәм алар гаиләләр корып башкалада тормыш итәргә кала. Ел башыннан гына монда 9000-гә якын пар никахларын рәсмиләштергән. Флорид Гыйздәтуллин белән Рузилә Булатованы да башкала кавыштырган. Бер ел элек туйлары була, бер ай элек исә кызлары туган. Без күптән таныш Рузилә белән, әмма ләкин безне башкалабыз таныштырды. Монда инде үзебездә инде сәнгать өлкәсендә икебездә кайнагач та инде Казан үзенә җиде тартты һәм менә без бүгенге көндә Казанда яшибез, гаилә кордык. Бәлки мин Мәскәүгә дә киткән булыр идем, әмма ирем моннан булгач, мин монда Казанда калырга уйладым. Розалия Ракипова тумышы белән Башкортстаннан Казанда теш табибы һөнәрен үзләштерә. Туган ягы Ушалы районына кайтып китәм дигәндә генә Тимурны очрата. Киләсе атнада никахлары булачак. Мин үзем Башкортстандан, үземдән ярымды табып, Казанда калырга булдым. Булай инде икенче шәһәргә кайтырга уйлаган идем. Укытучылар көне алдыннан Казан шәһәре мэры Илсур Метшин мөгаллимнәр белән очрашты. Анда ул Казан кияүләр шәһәре дип ассызыклады. Елда монда меңләгән егет укырга килә. Сәнәгать предприятиеләренә ир-атлар күпләп эшкә урнаша. Мы рады. Укырга эшләргә дип Казанга күченгән һәр кешегә без шат. Араларында табиблар, укытучылар, төзүчеләр күп. Алга таба бу белгечләр монда яшәргә кала гаилә коралар. Бу да бик яхшы күрсәткеч. 2019 елда башкала Казан кияүләр шәһәре дигән рәсми статуска ия булды. Хәзер туристларның 58%-ын хатын-кызлар тәшкил итә. Араларында Казанга килеп ярларын табучылар да бар. Казанда кияүләр бик күп. Алар бик матур, шибер, сайлап бетерерлек түгел. Казанда чыннан да яхшы егетләр күп. Мин үземнең иремне дә Казанда таптым. 17 ел без бергә бәхетле яшибез, улыбыз бар. В Казани очень много спортивных клубов. Казанда спорт клублары, төрле оешмалар бар. Аларда гадәттә ир-атлар шөгыльләнә, эшли. Димәк, кияү булырдай кешеләр күп дип билгелибез. Шул сәбәпле 5 ел элек бу хакта белдереп патент алдык. Узган ел гашыйклар өчен махсус маршрут та булдырдык. Горький паркында зур хәрефләр белән мәхәббәт дип язылган. Биредә хисләрне сүзсез дә аңлатып була. Бу гашыйкларның очрашу урыны әлеге сәгать аларны ничә еллар дәвамында кавыштыра. Мәхәббәтнең тагын бер билгесе Башкаланың Чернышевский урамында урнашкан. Яратам дигән сынны күргән һәркем беренче очрашу мизгелләрен искә төшерәдер. Әшерек күл паркында урнашкан менә бу арка гашыйклар өчен иң тылсымлы урын. Әйтерсең, бирегә баскач, алар өчен бар дөнья юкка чыга, бары тик мәхәббәт кенә кала. Яратам дип пышылдап кына әйтсәләр дә, алар бер-берсен ишетәчәк. Казанга никахларын рәсмиләштерергә башка районнардан, төбәкләрдән дә киләләр. Алга таба Татарстан башкаласының Туйлар шәһәре исемен алу мөмкинлеге дә бар. Лиана Бәхтиева, Алмаз Зыятдинов, Яңа гасыр каналы.